менен оңай фикер йөртик. Менә кайберәүләребез әйтә, татар милләтендә драматурглар юк. Табигать, Аллаһ Тәгалә драматурглар бирми. Моңа мин уңай карарга тәкъдим итәм. Постдраматический театр заманы хәзер. Ягъни драмасыз театр. Театрның үзәген тәшкил итә ала шигырь, яки Коръәннән бер сүрә, яки берәр шамаил, яки берәр фикер. Алыгыз эшләгез. Драматургның, Аллаһ Тәгаләнең драматург биргән көтмәгез, бәлки булмастыр да ул. Бәлки синдер ул драматург. Яки бар башка вербатим дигән театр. Вербатим театрын алыгыз, түзегез. Нәсез, туташ. Алыгыз, үзегезнең төбәгегездә вербатим ясагыз. Ул беләсезме нәрсә? Белмәсәгез, Google-дан кирип карагыз. Вербатим ул урамда йөрисең, кешеләрнең сүзләрен яздыр. Һәм шул тәшкил итә пьесаның үзәген. Тагы бар физический театр. Театрларның төрі бик күп. Камал театрындагы гына түгел. Камал театрында булмаган театр кирәк безгә. Камал театры бар инде, Аллаһка шөкер. Ул яхшы утрау. Анда һәр вакыт килеп, ниндидер җылылык, милли аһәң, милли тел, безнең телебезне ишетә алабыз. Ә хәзер безгә кирәк кыю, телепроектлар кирәк. Аңлашылдымы? Юк, бу бик